Рүзәл Мөхәммәтшин. Мөхтәрият әсәреннән өзек. РКПБ Үзәк комитетының милли мәсьәләләргә кагылышлы киңәшмәсендә Кәшшәф Мохтаров ясаган чыгыштан өземтә. Мәскәү, 1923 ел. Барлык төрки татар автономияле республикалары арасында үзара идеологик бәйләнеш һәм бердәм төрки татар федерациясына оешып, бәйсезлеккә омтылу хыялы бар. Иптәш Сәйет Галиев җитәкләгән Кырым Республикасы гына мондый эшләрдән читтә тора. Кызыл армия хәрби академиясе шәкерте Крымов белдермәсеннән. Солтан Галиев бер үзе куркыныч түгел. Нәкъ менә Солтан Галиевчелек куркыныч. Киңәшмәдә Борис Немвицкий чыгышыннан. Юлыбыз бер. Киңәшмәдә Иосиф Сталин репликасы. Сүз алыймчы. Һәр бер чыгыш камчы, һәр фикердә ялкын, хәтәр бар. Тыңлаганда чәчләр үрә тора. Милләтчелек дисез, татарлар, фаш итәргә кирәк. Башбаштаклык азып ташлаганчы башаяк. Большевистик иманнары юкса, Сөембикә сыман чалшая. Бар дөньяны яулап килгән чакта, хәрәкәтнең иң алканы юлыбыз бер дисез, юлыбыз хак. Далай уңга сулга талпаның. Сүз алыймчы. Һәр бер чыгыш яшен. Аңгы минге уйлап карасаң, барысы да шундый дөрес кебек. Тамырыннан ялгыш лабаса. Правый уклон нахак. Шовинистлар муеннарын борып ян якка, күркә сыман кабарынган саен, алгысынып кую таякка, табигый ул. Хич акланмыйм хәзер, ачыклык та, шуның белән шул. Милләтчелек була алмый. Юк. Шовинистлык белән көрәшү. Күпме гасыр хәрәкәтсез яткан, дәүләт хисен мүктән кубарып, үзебезнең җирдә, үзебезчә яшәү ни бары, максатыбыз. Кайда бире гаеп, бүтте баскыннарга куштанчак. Артык түгел, һәм ким түгел. Барысы да Ильич кушканча. Без бу илдә хаклы. Аяк асты болгар олус ташлары, безнең кан яшь юдырганга гына, күк йөзенең аяз акшары, инкыйлабның терәвенә кадәр татар сөягеннән кырылды. Монда вагон икмәк килде. Без ираулап аштан кырылдык. Ни ул Казан? Сезнең күбегезгә җанын шекерәйтеп карасын. Картадагы кара нокта гына. Безгә исә күзнең карасы. Татар иле савым сыерыда. Сугым үгезе ул бер юлы. Сугымчыга тын алышы аның. Һәр вакытта шомлы тоелыр. Күп нәрсәгә караш төрле безнең. Шул сәбәпле суык арабыз. Ә юлыбыз бер үк. Барыбыз да ахирәткә таба барабыз.